Шағир ғымыры. Картасында Искі Россияның Қазан губернасы қара яқ. Қара құш қанаты астында жир. Иркінлігі шундай. Сыйдыра ир сыңар шабатаға бар аяқ. Кушлауышта туған бір малайға үлгірмилер исем бирерге, ашы язмыш инде аны барлый, қахәрләре белән яный-яный сабый бишегенә үрелә. Пар канаты сынған кышчык сыман, кагып-сугып йөртә баланы. Ятим түккән күз яшьләре тозлы, ятим баскан бусагалар бозлы, ятим капкан ризык санаулы. Барын күрә, барына да түзә, күкрәгенә җыя җир зарын. Каршы басып язмыш үртәүенә мәгърур шагыйрь Тукай күтәрелә, ил күңеленнән алып җырларын. Хөр мәмләкәт, хөр Россия максат, җырлый шагыйрь уен халкының, тик кара кыш капламакчы барын, өметләрен, ышанычын аның, уй кояшын, хисләр ялкынын. Юк булмас ди шагыйрь. Көз җыярга халык күкрәгенә баш куя. Шагыйрь үтисе эш, әй күп әле. Шагыйрь үтәсе юл сикәлтәле, шагыйрь менәсе тау, таш кыя. Тукай хыялланган хөр мәмләкәт, айга ракеталар мендерде. Мәңгелеккә аяз күк астында, Россиянең яңа картасында Татарстан җире гөл инде. Һәр бер таңы якты, сөенечле, шыксыз ямсыз көне юганың, дуслык иле, Совет ватанында мең-мең талант чәчәк аткан җирдә җыры тынмый безнең Тукайның. Син горурлан халкым, бар хакың, Тукай улың олы һәм бөек, шагыйрь хисе сүнми дөрләрлек ут, шагыйрь баскан пьедесталлар гранит, шагыйрь яшәр гомер мәңгелек.